Эфирда аймақ тапшыруы. Кімнігіне кішкене шағында оқытушы житті болырға керек деп ұрышмады екен. Сен де ұрышты ма? Бүгінгі тапшыруымыздың темасы життілік. Командаларымыз бірге келегіз әлі. Өзіңіз білен таныштырып кеттіңіз әлі. Білем йылдыздары. Не үшін білем йылдыздары? Çünkü biz yıldızlar, hem biz okurға, hem білім аларға яратабыз. Әфәриннәр, әкүндәш команданың исеме ничек икән? Күңел. Не үшін күңел? Чөнки без күңелле кешеләр. Аха. Менә ничек уйлыйсыз, бер үк вакытта шаян һәм дә инде җитди булып була микән? Әлбәттә була. Буламы? Әйдәгез тикшереп карыйбыз. Киттекме? Киттек. Минем исемем Ахматшина Әлфинур. Мин Казан шәһәренең 4-нче гимназия интернат мәктәбендә белем алам. Миңа 15 яшь. Һәм минем уйламыйча бүген дуслык җиңәчәк. Чөнки дуслык ул бердәмлек дигәнне аңлата. Минем исемем Салават, миңа 12 яшь. Мин театр студиясендә шөгыльләнәм, анда төрле рольләр уйныйм. Бүгенге уеннан мин әйбәт хисләр калдым һәм бик күңелле булуын көтәм. Минем исемем Латыйпова Мәдинә, мин 8-нче сыйныф укучысы. Мин телләр өйрәнергә яратам. Мин белгән телләр ул инглиз теле, төрек теле һәм испан теле. Шулай ук мин спорт белән шөгыльләнәм. Минем иң яраткан спорт шөгылем ул мин йөзү белән шөгыльләнергә яратам. Шулай ук велосипедта йөрергә яратам. Мин Гилмудинов Раил, 12 яшь. Мин каратэ белән кызыксынам. Минем исемем Илсаф Гыйльметдинов, миңа 14 яшь. Мин музыка белән кызыксынам. Аллаһка шөкер, менә вокалга уже 8-нче ел китте йөрим. Баян белән шунда 6 ел укыдым баянда. Минем исемем Имамуддинова Эльвина. Миңа 14 яшь. Мин 155-нче гимназиядә укыйм. Бик җырларга яратам. 2017 елда җырлы моңлы балачак бәйгесендә катнашып, мин җиңүче булып чыктым. Дусларым, менә әйтегез әле, сез инде спорт төрләрен беләсез һәм яратасыз. Мин футболны яратам, чөнки аны урамда уйныйлар. Мин йөзүне яратам, чөнки анда үз тизлегеңне күрсәтә аласың. Аха, без хәзер әлеге уеннарның берсендә уйнамыйбыз. Без хәзер сезнең белән бөтен кеше дә яраткан дартс уен уйнаячакбыз. Киттек. Белем йылдызлары һәм күңел командалары белән әлеге уеныбызны башлап җибәрәбез. Командалар әлеге уенда сезгә бер кешене сайлап алырга кирәк булачак. Сезнең команда кем булачак? Әлфинур. Ә сезнекенең? Салават! Яхшы, әфәриннәр. Әлфинур һәм Салават миңа якынрак килегез әле. Әлеге уенны моңа хәтле уйнаганыгыз бар идеме? Юк. Ә синең Салават? Бар иде. Бар иде. Димәк, сиңа хәзер җиңелрәк булачак. Әйе. Карарбыз әле. Хәзер сез шушы кечкенә укларны аласыз һәм безнең баллар язылган әйләнәгә ыргытачаксыз. Һәм иң беренче итеп безнең башлаячак Салават. Киттекме? Әлфинур? Әлфинур. Ничек җанатмыйсыз, әйдәгез? Әлфинур. Бердә борчылма, Салават, әйдә. Әлфинур? Әлфинур әйдә. Әлфинур әйдә. Ого, әфәрин. Әлфинур әйдә. Беренче мөмкинлегебез бетте. Әфәрин, ләкин бер дә борчылмагыз, әгәр дә эләкмәгән булсагыз, чөнки сезнең хәзер икенче мөмкинчелегегез башланачак. Командар тиз генә алып килегез әле безгә укларны. Йөгереп. Аха. Бу юлы безнең шулай ук башлаячак Салават. Әйдә. Ал укларны. Әлфинур әйдә булдырасың, Әлфинур. Аха, әфәрин. Әлфинур? Әлфинур әйдә, Әлфинур. Әфәрин, уйный белем дигән идең. Һәм безнең Әлфинур ыргытасың угыл. Әлфинур. Аха.
Менә шушындай безнең балаларны. Сез аларны экраннарда күрә аласыз. Әлеге турда Әлфинур уйный белми дип әйтсә дә, аларның командасы җиңде. Салават, ничек уйлыйсың, нигә син җиңелдең? Чөнки мин кызларга юл бирәм. Син шундай икәнсең, хәйләкәр. Ә без киләсе турга киттек. Әгәр тупны аяк белән тибеп капкага кертә алмыйсың икән, ул очракта син аны кулың белән уйнап кертә аласың. Беләйдегезме аның турында? Юк. Хәзер белерсез, якынрак килегез безнең өстәл янына. Әлеге турда кем катнашачак сезнең командаң? Раил. Ни өчен Раил? Чөнки ул бик ярата футбол уйнарга. Ярый, яхшы. Менә безнең көндәш командадан кем катнашачак икән әлеге турда? Илсаф. Ни өчен ул? Чөнки ул шулай ук футбол уйнарга ярата. Димәк, хәзер безнең футбол яратучылар әлеге турда көч сынашкан. Әйдәгез, якынрак килегез өстәлгә. Хәзер мин сезгә команда бирәм һәм уйный башларсыз. 3, 2, 1, киттек! Кем өчен җанатасыз? Илсаф өчен. Ә сез? Раил өчен. Ни өчен алайса җанатмыйсыз соң? Әйдәгез, уйный башладык бит. Раил, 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 Илсаф. Менә шулай команда ярдәм итәргә тиеш, дөрес? Ә менә сез тагын шулай өстәл артында уйный торган нинди уеннарны беләсез? Монополия. Тагын нинди? Шахмат, шашкалар уйнарга яратасызмы? Ә сез менә беләсезме шулай өстәл артында уйнала торган уеннарны? Теннис. Тагын нинди? Өстәл хоккей, өстәл футболы. Әйе, дөрес. Ә менә үзегез кызлар футбол уйныйсызмы? Әйе. Ә менә кайсы команда өчен җан атасыз сез, гомумән алганда? Рубин. Чөнки без безнең шәһәребезнең патриотлары. Ой, әфәриннәр. Ә менә сез футбол уйнарга яратасызмы? Әйе. Яратмыйсыңмы ни? Ә менә берәр нинди команданы беләсең, футбол командаларын? Беләм. Рубин. Тагын? Так, футбол. Спартак. Тагын? ЦСКА. Салават, ә менә Спартак командасы ул футбол командасымы? Әйе. Ярый, кабул итәбез сезнең җавапны. Раил! Раилме, Наилме? Раил. Илсаф, әйдә. Булдырасың. Илсаф, әйдә. Әзгә дә калды, әфәрин. Илсаф, әйдә. Илсаф, әйдә. Ә кызлар, менә сез үзегез нинди спорт төрләрен яратасыз? Нинди спорт төрләре белән шөгыльләнәсез? Йөзү, теннис, Тагын нинди? йөгерү. Сез алар белән шулай җитди итеп шөгыльләнәсез инде. Әйе, лыжи. Әйе, чаңгы белән һәм йөгерү белән. Һәм без Мәдинә белән бассейнда йөрибез. Ә менә сез яратасызмы спортны? Әйе, яратабыз. Менә кайсы төрдә шөгыльләнәсез күбрәк? Волейбол. Буеңнан күренә волейбол яратканың. Ә син, Салават? Мин каратеда шөгыльләнгән идем. Ничек соң? Килеп чыгамы? Мин шөгыльләнгән хәзер. Ни өчен шөгыльләнмисең хәзер? Вакыт юк. Ә кая куясың ул вакытыңны? Театр студиясына. Димәк, ләкин барыбер спорт белән шөгыльләнәсеңдер, шулаймы? Уен кызганнан кыза. Әфәрин! Шулай итеп, әлеге турда белем йолдызлары җиңде. Без сезне чын күңелдән котлыйм. Нишләп сез сөенмисез? Сез борчыласызмы? Кайгырасызмы җиңелгәнгә? Юк. Бер борчылмыйм. Ни өчен уйлыйсың? Нигә син җиңелдең? Бу уенны беренче тапкыр уйныйм. Бер уйнаган юк иде, шуңа күрә шуңадыр дип уйлыйм инде. Димәк, хәзер син башка көндәш белән уйнасаң, аны җиңәчәксең? Алай дип әйтә алмыйм. Без яңадан уйнап тормыйбыз. Киләсе турга күчәбез.
әлеге турда катнашу өчен сезгә командадан бер кешене сайлап алырга кирәк булачак. Сезнең командадан кем булачак ул? Мәдинә. Ни өчен ул? Чөнки бу җаваплылыкны аңа бирәбез. Ә сезнең командадан кем катнашачак? Эльвина. Нигә аны сайларга булдыгыз әле? Чөнки аның бик уйнасы килде. Алай сайда уйнасын, башлыйбыз. Өстәл янына килегез, ракеткаларны алыгыз. Әзермесез? Киттек! Эльвина. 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 Уенның кагыйдәләре бик җиңел булса да, уен үзе бик җиңел дип әйтмәс идем. Мәдинә, давай, булдырасың. Ничек уйлыйсыз, Мәдинә әйбәт уйныймы? Карап торышка бик яхшы уйный. Ә ул элек уйнаган иде микән әлеге уенда? Белмим, шуны син әйтә алмыйм. Карап торышка бик әйбәт уйный. Мәдинә, давай. Эльвина. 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 Ничек уйлыйсыз, Эльвина әйбәт уйныймы? Бер тапкыр уйнаган булмаса да? Әйбәттер. Әйбәттер. Ә үзең уйнап карыйсың килмиме әлеге уенда? Киләме? Әйе. Димәк, син аңа ышанмыйсың? Ышанам. Ышанасың, ләкин уйнап карыйсың килә. Әйе. Ярый. Уен кызганнан-кыза. Ни өченме? Чөнки хәзер безнең исәп 6-га 6. Әгәр дә хәзер исәпкә карасак, күңел командасы әз генә алда бара. Эльвина. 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 Унга 7 булса да бер дә кайгырмагыз. Әле барысы да алда. Эльвина. Хоп. Эльвина. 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 Хәзер безнең бер генә очко барысында билгеләячәк. Әйдәгез инде. Күңел командасы, сез әлеге турда җиңдегез. Ничексең? Җиңү ничек? Мин бик шат үзем өчен. Уен бик кызык булды. Ә без киләсе турга киттек. Алда нәрсә булачагын тиздән белербез. Йөгердек. Командалар белән әле яңа әйтем уйлап таптык. Әйдәгез әле аны искә төшерик. Җитди булсаң бибел. Әйе, нәкъ шулай. Ничек уйлыйсыз, әлеге турда кем сезнең командадан катнашачак? Юк, шул менә. Әлеге тур безнең соңгы тур. Сез анда командаларыгыз белән катнашып, үзегезнең осталыкларыгызны күрсәтәчәксез. Беренче булып күңел командасы башлап җибәрәчәк. Күңел күңелле бие. Әфәриннәр, әйдәгез, башлап җибәрәбез. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. With the road, Jack, don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. With the road, Jack, don't you come back no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. With the road, Jack, don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. With the road, Jack, don't you come back no more. No more, no more, no more, no more. No more, no more, no more, no more. No more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more, no more, no more.
Әфәриннәр, безнең күңел командасы. Менә хәзер аларның көндәш командасы Белем йолдызлары ничек аларга җавап кайтар икән? Белем йолдызлары, сәхнә сезнеке. Килегез монда ял итсәгез дә була инде. All the girls like said I was a man. All I ever needed was the plan. Tell JK that we still rolling, yeah. Tell Russell I'm a brand. Bust that skank. Ain't nobody messing with the gang. Might take a flight out for the weekend, yeah. And go can, cause I can. Go low, everybody get low. Had a couple hits and a couple solos. Now I got a couple Brits and a couple Bobos. Jump outside, everybody loco. I was jumping off the man dem with a polo. Now I'm with the man dem at the polo. I could make 100, give away a last Rolo. And I say sure, yo, you know how it goes. All the girls like, I know what boys like, I know what they want. They want that good thing, they wanna get all the girls like, I know what boys like, I know what they want. So go ahead and prove me right. That's what girls yeah, rolling on the wrist, that's me. Man of the year, I'm fleeky. Had a couple man wanna beat me. Them men can't be T. Tell them only winners are allowed. No diggity, no diggy doubt. I was getting blow before girls were putting out. Told them I was gonna blow back when I was in the south. Go low, everybody go low. Since she want me, she don't want a cocoa. So I made a sing about like she with my loco. And I got a Merc, ain't got a Volvo. Used to have a black, my piece of Roco. Now everywhere I go, people want a photo. I could make 100, give away a last Rolo. And I say sure, yo, you know how I roll. All the girls like, I know what boys like, I know what they all the girls like, want. They want that good thing, they wanna get all the girls like, I know what boys girls like, like, I know what they girls like, want. So go ahead and prove me right. That's what girls like. Әфәриннәр, Белем йолдызлары, сез бигрәк кызсыз. Хәтта безнең күңел командасы да туктап тора алмыйча сезгә кушылып бийде. Тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Бүгенге тапшыруда безнең Белем йолдызлары һәм күңел командасы катнашты. Күңел командасы, без сезне чын күңелдән котлыйбыз һәм шушындый Шаян ТВ бүләкләре бирәбез. Ә сез Белем йолдызлары бердә моңсуланмагыз. Шаян ТВны кара, булырсың, иң шәп бала. Шуның белән уймак тапшыру бүгенгә сезнең белән саубулаша. Пока-пока.